Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Бүгенге иң изге теләкләребез, иң матур җырларыбыз Сүлте авылына юл тота. Сүлте авылында күпләргә үрнәк булып яшәүче, тынгысыз җанлы, безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң газиз, иң ягымлы булган әниебез Хисмәтуллина Рәшидә Суфиян кызын ямьле кыш мизгелләре алып килгән 60 яшьлек матур гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Озын гомер, ныклы сәламәтлек, гел куанычлар, без балаларыңның, 8 оныкларыңның шатлыкларына сөенеп, авырмыйча яшәвен телибез. Безнең әниебез Илеш районы Сүлте авылында Мәүлидә һәм Суфиян Нәбиевлар гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә. Рифгать абыйсы 1957 елгы мәрхүм, соңрак Рәфис исемле энекәше һәм Рәүлә исемле сеңлекәше туа. Әниебез 1967 елда Сүлте 8 еллык мәктәбенә 1-нче сыйныфка укырга керә. Беренче укытучысы Гөлбастан апа Ганиева була. Аннан соң 5-нче сыйныфтан 8-нче сыйныфка кадәр сыйныф җитәкчебез Әнүзе апа Гәрәева булды дип хөрмәт белән искә ала әниебез. Сүлте мәктәбендә укыган елларда иптәшләре аны староста, комсорг итеп сайлыйлар. Чөнки ул гел 4-ле, 5-ле билгеләренә генә өлгәшә. Ул мәктәптә укыган елларда ук оештыру сәләтенә ия була. Иптәшләре белән олы яшьтәге авылдашларына ярдәмгә бару, су кертү, утын кисү, кар көрәү, фермага, тавыкчылыкка, шафлыкка төшү. Җәйге айларда колхоз басуында чөгендер утау, урып җыю вакытында амбарда ашлык чистарту. 1975 елда югары Яркәйгә 1-нче санлы мәктәпкә 9-нчы сыйныфка укырга килә. Ул елларда мәктәп директоры Хәмидуллин абый иде. Урта мәктәпне тәмамлагач, Уфада 1 ел укып, 1 май исемендәге шырпы фабрикасында эшли башлый. Фабрикада эшләгән вакытта һөнәре буенча иң яхшы дигән конкурста җиңеп, бер төркем эшчеләр белән Мәскәү һәм Ленинград шәһәрләренә экскурсияга җибәрәләр. Яшь чак, дәртле чак, яшьлегендә Сүлте авылы егете Рәфил Хисмәтуллин белән 1 ел очрашып йөргәннән соң 1979 елда өйләнешәләр. Әтиебез Совет армиясе сафларында хезмәт итеп кайткач, колхозда токар булып эшли башлый. Аннары урып җыю чоры җитсә, комбайнга утыра. Гел алдынгы була иде дип искә ала әниебез. Әти әниебезнең куанычлары булып, бер артлы 2 кызлары һәм 1 улы туа. Бүгенге көндә кызлары Рәфилә югары Яркәйдәге 3-нче санлы балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Тормыш иптәше Зинфир белән 1 кыз һәм 1 ул үстерәләр. Икенче кызлары Рәмилә авылда Огыйдел җәмгыятендә савынчы булып эшли. Иптәше Ревир белән 1 ул һәм 2 кыз тәрбиялиләр. Рәмил улы төпчеге әлеге вакытта Себер якларында эшләп йөри. Иптәше Гөлшат белән 3 кыз үстерәләр. Балалар бәхетенә куанып, шатланып кына яшисе иде дә бит. Ләкин 2014 елда әтиебез каты авырганнан соң якты дөньяларны ташлап китә. Әниебез әтиебез белән өйләнешкәч, авылда комплекслы кабул итү пунктында 15 ел кабул итүче булып эшлиләр. Ул елларда көнкүреш хезмәте күрсәтү йортының гөрләп торган чаклары иде. Халыкка 21 төр хезмәт күрсәтелгән. Планнарны һәрчак арттырып үтәп, җыелышларда мактау грамоталарына, бүләкләргә лаек була иде кадерле әниебез. 1990 елның 17 мартында
Көнкүреш хезмәте күрсәтү хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан Айсылу Хәйретдинова Моя гәзитендә мактап язып чыкты әниебезне. Заманалар үзгәргәч, халыкка хезмәт күрсәтү йортлары таркалгач, колхозга диспетчер булып эшкә килде. Биредә 15 ел тырыш хезмәтен салды. Диспетчер эше белән бер рәттән ревизия комиссиясе рәисе эшен дә алып барды. Колхозның һәрбер тармагында ревизиялар ясады. Шулай вакытлыча склад мөдире һәм заправщица булып та эшләргә туры килде әниебезгә. Гомумән алганда, әниебезгә нинди генә эш кушсалар да, һәрвакыт җиренә җиткереп, намус белән башкарды. Ул чакта экономист булып эшләгән Флюр абый Гәрәевка зур рәхмәтле ул. 2003 елда Сүлте авыл советы урындагы үз идарәнең вакилле органы депутаты итеп сайланды. Сайлау вакытында агитатор булып йөрде. Лайыклы ялда булуына карамастан, әниебез 2012 елның 17 гыйнварында Сүлте почта бүлекчәсенә хат ташучы булып эшкә урнашты. Гәзит журналларга язылу планнарын үтәп, товар сатып күп тапкырлар мактау грамоталарына, кыйммәтле бүләкләргә лайык булды, кадерлебез. 2016 елның апрель айында Өмет гәзите хезмәткәрләре оештыруында бер төркем алдынгы почта хезмәткәрләре Уфада экскурсияда йөреп кайту бәхете дә тиде әниебезгә. Бош калабызның гүзәл урыннарында, театрда булдылар. Менә 5 ел инде авылларда урындагы инициативаларына яклау программасы эшләп килә. Монда да кадерле әниебез читтә торып калмады. Ул башта оештыру төркемендә халыкка аңлату эшләре алып барып, акча җыярга булышлык итте. Хәзер әниебез ППМИ төркеменең җитәкчесе итеп сайланды. Шушы адымы белән Рәшидә Суфиян кызы гел халык арасында ул хөрмәт казанган хезмәткәр. Әниебез җыр-моңга да гашыйк кеше. Ул матур җырлый, шигырь сөйли. Шуңа да ул кеше туган ягым Башкортстан, дуслык моңы һәм башка мәдәни чараларда беренчеләрдән булып катнаша. Безнең кадерлебезнең тормыш юлы тынгысыз, намуслы хезмәттә үтте. 40 еллап стажы бараның. Хезмәт ветераны исемен горур йөртә. Хаклы ялда булса да, почтада эшләп йөри. Форсаттан файдаланып, әнине якты дөньяга тудырган, тәрбияләп үстергән картыебызга, Нәбиева Мәүлидәгә зур рәхмәтлебез. Рәхмәт картыебыз, сиңа шундый матур, акыллы безгә әни үстергәнгә. Газиз кешебез, алдагы көннәрдә дә алдыңда торган хыялларың тормышка ашсын. Тәнең таза, рухың нык булсын. Киләчәктә дә безнең белән балаларың, оныкларың, якыннарың, туганнарың белән бергә ныклы сәламәтлектә, мул тормышта, күңел тынычлыгында озын, бәхетле гомер кичерергә язсын. Без бәхетле әнисин булганда, безнең өчен üzülеп торганда, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген 60 яшең тулганда. Гомерләрнең кадерен белеп кенә, яшә әле җирдә куанып. Сәламәт бул, борчу хәсрәт күрмә, тормышларың торсын нурланып. Иң изге теләкләр белән кызлары Рәфилә, Рәмилә, улы Рәмил, кияүләре Зинфир, Ревил, килене Гөлшат һәм аныклары. Хөрмәтле Рәшидә Суфиян кызы, истәлекле гомер бәйрәмегез белән без дә сезне тәбриклибез. Алдагы гомерегезнең һәр таңы, һәр көнне, һәр киче сезгә исәнлек, саулык, шатлык, куанычлар, күтәренке кәеф алып килсен. Балаларыгызның кадер-хөрмәтләренә төренеп, озак, бәхетле яшәүегезне теләп калабыз. Юбилейгыз котлы булсын.
ак шешелериңни тарап үрген шакта уйлыйсыңдыр әнкәй безнең хакта. Төбәп күзләреңне безнең кайтыр юлга көтәсеңдер инде һәрбер ялыда. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык сакланыгыз дидең ялгышлардан. Бизәр гомерләрне аклык булсын җанда, зарланмагыз бердә язмышлардан. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Әйткән сүзләреңне искә алган чакта, йөрәгемдә яшәү көчем арта. Гомер күзләремне узган чагымда да кабатлармын инде балаларга. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак